Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Юллар һәм тротуарлар су белән тулган, 40-07 йорты янында турбат ишелгән. Авыруларны иртә стадияда ачыкларга яки киресенчә тагын бер тапкыр сәламәт булуына инанырга мөмкин. Чаллыда диспансерлаштыру дәвам итә. Елгалар ташып чыккан, 40-07 йорты янында турбат ишелгән. Юллар һәм тротуарлар, шулай ук чәчәк түтәлләре су белән тулган. Бу хакта 5 катлы йортта яшәүчеләр безнең кайнар элемтә аша хәбәр итте. Безнең төшерү төркеме вакыйганың сәбәпләрен белү өчен урынга китте. Бархатсының инде чәчәкләрне чәчкән идек. Таяклар белән отмечали, уже чыга башлаганнар инде 1 сантиметров 5-6 уже бар иде. Ырлыкларын яңадан чәчәргә туры киләчәк. Суның көчле басымы башка чәчәкләргә дә зыян китерергә мөмкин. Хәлимә Перова су басудан соң аларны тикшерергә чыккан. Чаллылы әйтүенчә, ул әле нәрсә булганын тиз генә аңламаган. Мин уйладым, что машина су сиптерә, юлларны юа дип. Шул кадәр әйтәм, сильный напор белән юа икән дим. И на плохой не подумала. На серьезные. Шуның өчен хәзер күргәч инде, конечно, жалко. Йортның башка кешеләре дә аптырашта калган. Берничә минут эчендә юллар, тротуарлар, җирләр буйлап зур су ташымы аккан. Икәби безнең таяк белән тегеннән кайтып киләр, агачлар астыннан чыкты, әле коры иде. Мин чыктым, ишекне ачарга дип. Ишекне ачтым, чыксам, моннан потоп. Су ташу буенча чаллылар мөрәҗәгать иткәннән соң чаралар күрелә. Бу кадрларны алар безнең төшерү төркеменә дә җибәргәннәр. Чаллы җылылык шелтәрләре белгечләре яңа шәһәрдә җылылык шелтәрләрен гидравлик сынауларның икенче этабы башлануын расладылар. Аларның сүзләренчә, нәкъ менә шушы максат белән кыш көне авариялар булмасын өчен турба үткәргечләрнең проблемалы урыннарын белү өчен әлеге эшләр башкарыла. Кирәк булса ремонт үткәрелә. Турбалардагы су температурасы 40 градуска кадәр төшә. Бу әгәр алар шартласа, үтеп баручылар пешмәсен, зыян күрмәсен өчен эшләнә. Там произошел выход теплоносителя, там узкое место, скажем так, у нас трубопровод старый. Когда ремонтировали в 2021 году улицу Усманова, мы под улицу Усманова трубопровод заменили, перешли на ту сторону. Там смотровая тепловая камера на углу поворота, до этого места она, значит, новая, а дальше действительно старая. Чаллы җылылык шелтәре белгечләре хәбәр иткәнчә, бу урын кайнар су белән тәэмин итү вакытын күчермәячәк. Кайбер районнарда аны икенче яктан бирү мөмкинлеге бар. Зыян күргән участок локальләштерелгән. Барлык нәтиҗәләрдә бетереләчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Чаллыда диспансерлаштыру дәвам итә. Аның ярдәмендә 5 ай эчендә беренче тапкыр 2500-дән артык авыру ачыкланган. Аларның күпчелеге кан әйләнеше системасы авырулары, шикәр диабеты һәм ашказаны эчәк органнары авырулары белән бәйле. Бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Рөстәм Ногманов хәбәр итте. Тулырак безнең материалда. Гөлнара Шихапова медицина лабораториясе техника. 30 ел инде ул ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең патологоанатомия бүлегендә эшли. Ләкин хәзер ул үзе пациент ролендә. Ханым 4-нче шифаханәгә диспансеризация үтү өчен килгән. Диспансеризация һәр ел йөрим. Үземнең хәлемне белергә бөтен специалистлар беренче этажда утыралар, бик җайлы. На кончик пальчика направляем взгляд, подбородок чуть повыше. Диспансеризация үтү авыруларны иртә стадияда ачыкларга яки киресенчә тагын бер тапкыр сәламәт булуына инанырга ярдәм итә. Мәсәлән, Гөлфия Шихапова күз басымы белән проблемалары булмавын белде. Үземнең холестерин югары икәнемне белдем. Күз давлениесен тикшерделәр, онсы нормада икән, давлениеларның нормада икәнен тикшереп торалар. Үземнең хәлемне белеп торам диспансеризация үткәч ел саен. Диспансеризация үтү 2 этаптан тора. Беренчесе анкета күз ишендәге басымны, ЭКГ, күз басымын үлчәү һәм башка төрле тикшеренүләр. Икенче этапка пациентлар күрсәтмәләр булганда җибәрелә. По зеленому коридору организована работа. Именно на первом этаже находятся все у нас специалисты и все кабинеты, которые возможно посетить в течение 2 часов. 5 ай эчендә поликлиникаларда диспансеризацияны 50 меңнән артык чаллы кешесе узган. Вот я обратил внимание, из 51 тысячи наших уважаемых граждан, 39% мужчины, 61% женщины. Женщины более дисциплинированные? Так? Так. Но они поэтому и чуть, намного даже, не чуть, а
дольше живут. В структуре выявленных заболеваний лидирующее место занимают болезни системы кровообращения. Они составляют 48,7%. В ходе диспансеризации впервые выявлено 2568 заболеваний. Из них болезни органов дыхания 9 случаев, злокачественных новообразований 30 случаев. Шуларның 27-се иртә стадияда ачыкланган. Рөстәм Нугманов билгеләп үткәнчә, нәкъ менә шушы чорда ауруны уңышлы дәвалау турында сөйләргә мөмкин. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолодан чыкмыйча ерак көнчыгыш деликатеслары тәмин татып карарга мөмкин. Шәһәрдә Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмәсе эшләвен дәвам итә. Ак балык, чавыча, тунец һәм башкалар Грин сәүдә үзәгендә беренче катта. У нас обалденная икра, попробуйте, крупная, зернистая, элитная, попробуйте. Эре бөртекле, сусыл, авызда эреп туручан уылдык деликатес һәм аны авыз итәр өчен Камчаткага барырга кирәкми. Витаминнар, минераллар һәм аминокислотларның чын хәзинәсен Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә ярминкәсендә сатып алырга мөмкин. Һәрбер сатып алучы үзенә кирәкле тәмле деликатес таба алачак. Биредә салкын һәм кайнар ысул белән ысланган 35 төрдән артык балык продукциясе тәкъдим ителә. Я все люблю у них все свежее, у них все очень вкусное. Ну, один раз прихожу и рыбку беру, икру беру маленько. Ну, а в этот раз у меня рыба еще есть. Ну, купила икру. Пробовали, хорошая, понравилось. Я икру пробовала, и вот белорыбец очень хороший. Чавычу дали мне, сказали вкусная. Попробуем. По полкилограмма белорыбицы беру и чавычи. Ну, такая вкуснятина, девочки. Всем рекомендую. Киштәләрдә тунец, ак балык, кижуч һәм палтус, белуга, аумуль һәм төп деликатес чавыча бар. Сөләйман балыгы патша бикәсе Корбан бәйрәме өстәленең бизәге булачак. Хит продажи у нас. Она очень нежная, очень вкусная. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Очень вкусная. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается 7 аминокислотами. Камчатка ярларынан тәмле балык һәм уылдыкны 17 июньгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга һәм тәмен татып карарга мөмкин. Керү автозавод проспекты ягыннан. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 июня. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус.